Әҗәеп күп шақырымнар узып, халкым бәхет эзли. Менә бу җирләргә татар халкы нефть, газ чыгару өчен түгел, урман кисәр өчен килгән. Хәзер без Ханты-Мансийск-Югра автономия республикасының Советский районында. Милләттәшләребез әйтүенә караганда, Советскийда иң матур фасыл ул кыш. Монда кар да агырак, һавасы да сафрак диләр алар. Билгеле, кайда гына йөрсәк тә, районмы ул, авылмы, шәһәрме, аның тарихын белү мөһим. Менә Советский районының тарихы хакында без аның музеенда таныштык. Наш Советский район находится в западной части Ханты-Мансийского автономного округа. Если вы посмотрите вот на карту, там видно, что буквально 80% территории нашего Советского района – это лесные богатства, 20% территории – это болото. 18% территории нашего Советского района находится под охраной как заповедные. Урал таулары артында тайга урманнары катыш сазлыкларны балкытып утыра ул. Тарихта гына калган Советлар Союзын искә төшергән Советский шәһәре. Аны урап чыккач бистә диясе килә, чөнки монда күп катлы йортлар сирәк. Ярты гасырлык тарихы булган Советский районында безнең милләттәшләребез менә шушылай үз җирләрендә, үз йортлары белән яшәргә яраталар. Милләттәшләребез әйтүенә караганда, бу районда 5000гә якын татар яши. Иң беренче без алар белән Нур татар милли мәдәни оешмасы шушы район җитәкчелеге белән берлектә әзерләгән "И туган тел, и матур тел" дип исемләнгән татар мәдәнияте көнендә очраштык. Без бүген җыелдык, бик зурлап, ана телебездә сөйләшеп, бер-беребез белән аралашып, бөек шагыйрьләребезне, язучыларыбызны искә алып, күңелле итеп үткәрергә. Любая национальность все равно созидает семью, а как татарская семья умеет вести свою семью, у нее нужно учиться, это тоже очень важная составляющая, то, что важно любому государству. И вот здесь мы у татар учимся, мы учимся у башкир, мы учимся у марийцев, мы учимся у всех народностей, которые есть у нас. Монда безнең бөтен белән аралашасы, фикерләрен, сәламнәрен җиткерәсе килде. Алар бит безнең бөтен сорауларга җавап. Я просто благодарна, что у нас есть такие жители. Это самая главная ценность, это самое дорогое, что у нас есть. Это наши люди, которые сохраняют свои обычаи, традиции. Ана теленә багышланган шара кытлаулар, бүләкләүләрдән башланып китте. Нур оешмасы җитәкчесе Фәнзия Кырманованың чыгышын бик игътибар белән тыңладылар. Һәр шарабызның максаты киләчәк буын хакында уйлану диде ул. Инде чыгышларга килгәндә, алар мондагы һәр кемнең күңел кылларын тибрәтте дисәк ялгыш булмас. Милли шаралар бик күп үткәрелә. Ни өчен дигән чакта алар халыкны күтәрә. Халык рух белән яши. Рухны баетсак инде без үзебез дә бай булачакбыз, иманыбыз да камил булачак. Без булдыра торган халык. Сибир якларында шулай килеп урнашып, шушындай матур итеп эшләп ятуыбызга бик нык сөенеп яшибез. Менә Казан якларына да безнең рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Менә рәхмәт сезгә килгәнсез. Без шәһәрләр төзергә килдек монда. Шәһәрләрне төзергә матур итеп, матур шәһәрдә торабыз хәзер. Нягын? Юллар юк инде. Юллар. Катлы йортлар юк без килгәндә. Татарлар без үзебез җыелабыз, концертлар жырлап торабыз. Икәүләр кул гармонист, мин җырлыйм. Ул да җырлый инде шулай. Күңелле яшибез, Аллага шөкер. Гармонны кулга 5 яшеннән алган идем. Кемнең үрнәге белән уйныйсыз? Рәтүче абый инде, абыйлар, мен семьяда 10 бала, 10 баладан 6 ирләр инде без, менә икебез уйныйбыз, абый уйный, мин уйныйм. Мен 10 бала семьяда. Мен үзем Чувашидан. Чуваш, Шымырчинск район, Әсән дигән авыл бар анда. Әсәндә, Әсәннән
Мен Сибирда инде уже менә 25-26 ел килгән идем. Советскийның 8 районыннан Нефтьюганск, Кандийский, Урай һәм башка район шәһәрләрдән килгән милләттәшләребез сәхнәдә чыгыш ясый. Татар халкының шәхесләре хакында фикерләр, җыр, моң, биюләр белән үрелеп бара. Бию дигәннән Урай шәһәреннән килгән, сер булса да әйтим, 77 яшьлек Зәмзәмия ханым Әгълиуллина һәм кечкенә Диана Гаязоваларның чыгышы аерылып торды. Школда преподаю, танцыга өйрәтәм, клубларда танцыга өйрәтәм. Үзем костюмнарымны тигәм, үзем движенияларны, үзем музыкаларны табам. Балалар белән заниматься итәм, үземне хочу передать үземнең знаниемны. Ә без дәвам итик. Яз башы, иртәнге кояш нурларына күмелеп тагын да ныграк нурланып шәһәр үзәгендә Нур мәчете балкып утыра. Безнең Ханты-Мансийск автономиялы округы Советский каласына чыгып китүебезнең сәбәпчесе ул. Күптән түгел генә сафка баскан Аллаһ йорты үзендә күп вакыйгалар саклый. Төзелеше 6 ел дәвамында бара мәчетнең. Әлеге зур, бик җаваплы да, саваплы да эш мәчет сөтергә шушы кечкенә хатын-кыз алына. Миергә Аллаһ Тәгалә шушындай рәхмәтен бирде, зурлап мине мәчет төзергә. Менә шу мөгъҗиза түгелмени? Мөгъҗиза башы ак яулыклы әбиләр булган. Талгат Тажутдин безнең инде менә духовное управлениеның мөфтие үзенең хәйр фатихасын бирде безгә. Эшне башлаганчы иҗтимагый оешма төзергә кирәк була. Фәнзия ханым озак сүзмичә моны эшли. Мәчет өчен җир сорап район хакимиятенә мөрәҗәгать итә. Бер каршылыксыз җир бирәләр аңа. Һәр хәлдә ниятләгән эше җайлы гына башлана. Иң авыры булды мине акчасызлык. Бик авыр булды. Башта бирделәр нидән Тюмень Трансгаздан 500 мең акча. Бүтән бер нәрсә дә юк. Шул акча белән инде иң беренче менә ярдәм иттеләр материаллар белән. Мәчет төзелгәнгә 1 ел. Бу хакта шәһәрдә узган татар мәдәнияте көннәрендә дә күп сүз булды. Фанзия Тимиряновна просто был представитель, выбранный народом нашей территории, и она с честью пронесла эту задачу и выполнила ее, и сегодня действительно мечеть есть, мечеть работает. Даже мин шушы мәчетнең проектында үзем эшләдем. Минем образование техник-строитель, яшь чагымда строительный техникум биткән. Әнә шунысы да бик ярдәм итте. Бүген Фәнзия ханым төзелеш вакытын йылы-йылы искә ала. Ул кыш айларында тукталып торган, тулысы белән диярлек халык ярдәме белән калыккан мәчет. Ураза аенда күзгә күренеп ярдәм кулы сузучылар арткан. Мәчетнең стенасын күтәрделәр таджиклар. Аларның менә шушы мәчеткә биргән Аллаһ Тәгалә алдында биргән садакалары, хәйр садакалары булды. Мәчет төзелешенә ярдәм иткән кешеләр арасында төрле милләт халыклары. Бөтен район белән салдык диялар. Изге гамәл бит. Әле мәчетнең урында бер нәрсә дә юк. Мин такталар китердем. Такталар китергәч инде машина белән китерде. Водитель нитенде бушатты такталарны. Мин шушы китергән өчен аңа 1300 акча бирдем. Бу сорай кем монда нәрсә саласыз? Мин әйтәм, мәчет салабыз. Шуннан бу карап торды да акчасын кисәсеннән акча алып миңа бирде кире. Это от меня для мечети диде. Мин бик гаҗәпкә калдым. Мин әйтәм, сез татармын дип миңа татарча эндәштем. Это нет, я не татарин. Мин әйтәм, как? Какая разница? Диге, или мечеть помогает, или церковь помогает, это же Божий храм. Шуннан соң минем күңелләрем күтәрелеп китеп, үземә ни алдым. Менә илһам була, миндә ничек була. Ул миңәргә бик итәреш булды. Фәнзия ханым намазда, бала чактан сиңгән дини тәрбиясе аны бер кайчанда ташламый. Әнкәем ягыннан булган әбиемнән килде. Мин аны күрәдерим, намаз укыганын, ураза тотканын, ураза вакытында тарухларга йөридерик ияреп, бик матур итеп тарухлар укылары кеше белән, шундай моңлы итеп нигә салып, моңга салып, шулар минем исемдә калган. Ханты-Мансийск автономиялы округының Советский районында 5000-гә якын милләттәшебез яши. Татарлар матур гаиләләр корып, төпләнеп гомер итә. Алар өчен мәчет бик мөһим. Шатландык инде мәчет төзелгәнгә. Мәчет булмаган чакта шулай да олы кешеләрне сакырып, үзебезнең юла горыф ташламаска тырышып, менә зур уртансык
кызыбыз кияүгә сыккан матур итеп Фәнзия апайга рәхмәт инде. Фәнзия апай оештырып никах укытырга оештырды. Шул хәтле матур итеп никах укыттык. Балалар тугас шулай мулла сакыртып исем куштырдык. Тоже Фәнзия апай аркалы инде. Ул бик ярдәм итте. Мәчеткә йөрибез байрамнарда. Бердә калганыбыз юк инде. Советскийда әллә кайлардан балкып торган Нур мәчетендә Татарстанның да өлеше бар икән. Рәхмәт зур итеп бөтен Татарстанның халкына, Рустам Минихановка, Ренат Зинуровичка зур итеп ой җибәрделәр, 2 ай. Хәзер безнең мәчетебезне нурлап тора, Татарстаннан килгән. Ой. Башкортстанның Борай районы Кузбай авылында туып үскән. Бүгенге көндә шушы Советский районының үсешенә зур өлеш керткән милләттәшебезгә сокланып юлыбызны дәвам иттек. Күп безнең менә шундый көчле рухлы ул кызларыбыз. Сазлык урыннары. Менә ул беренче машина, шушы Югорск элекеге Комсомольск бистәсен башлаган машина. Бүгенге көндә ул Югорскига кирү юлында һәйкәл булып тора. Вот на таких вот вертолетах безнең начальство летали по всем месторождениям. И хәзер летают. Раньше дорог-то не было, монда ведь только зимник кына иде. Югорск Ханты-Мансийск округының газ каласы. Монда безнең милләттәшләребез күбрәк менә әлеге мәчеттә очраша. Мәчет 1990 елны салынган. Татар халкының без мәчетләргә тузып килмәсә дә татар халкы. Үзләренең ата-аналарына килгән авырлыкларын онытмый берсе дә. Шушы мәчеткә сөенеп йөрибез. Рәхмәт сүзебезне әйтәсем килә. Нинди йомыш белән керсәң дә, нинди бәйрәмнәр булса да, бүтән бәйрәмнәрне шул хәтле матур итеп үткәрәләр. Без кереп монда сөенеп, күңелләрне күтәреп кайтабыз. Күңелебезгә тынычлык алабыз. Менә барыбыз да намаз укыйбыз. Менә безгә хәзер яңа мәчет салынырга тиеш. Без бик сөенәбез. Укыталар, менә нидәген ачылды, гарәп теленә укытырга дагы укытучыбыз Кайтты, укып бетереп, без монда Нәсимә исемле. Кайтам, укып, как будто бы әнидән бүген туган кебек, бер ерем авыртмый, бер ерем итми. Менә шундый рахат алып кайтам мәчеттән. Бүтән җир йөзендә яшәгән мөселманнарга һәммәсен кочагыма алып сөяр идем. Мен нидән карыйм телевизордан, интернеттан. Австралиядә күпме татарлар яшәгәнен, аларның инде чит илләрдә, Америкада, Канадада. Менә шуның белән горурланабыз, менә минем милләтем кайда гына юк дип. Безне дә милләттәшләребез өчен горурлы хисе ташламады. Ханты-Мансийск автономиялы округының Югорск шәһәре белән танышып йөрибез. Безнең шәһәр бик яшь. Онарга 2012 елны булды всего 50 яшь. Безнең внезапно, ни с того, ни с чего, колкып чыккан газ в Березовском районе, получается месторождение Пунга. Шуннан соң геологлар белмәгәннән эшләргә, ничек дитәргә уйлаганнар да утырып, видимо, решили построить шушы месторождение. И сразу вот шушы Березовский районын Пунгинское месторождение газы киткән газ. Менә хәзер бөтен Россиядә газ шушы урыннан киткән. Пунга дигән җирдән. И шул строительство булган первое строительство, первая ветвь газопровода булган Пунга, Игрим, Помары, Ужгород. Бер кем бер кашанда уйламаган, что ул городка үсәр. Что шундый менә бу җирләрдә матур городтар булыр. Менә шушлай итеп кеше монда бит килгән 1 елга гына. Бар бит шундый җир. Мы приехали на север, на год остались навсегда. Вот шулай иттереп, менә безнең әниләр тоже монда килгәннәр, и гомерлеккә монда калганнар, монда балалар туган, монда мәктәпләр ачылган, монда яслилар ачылган, монда кеше эшләгән, чын күңелдән эшләгән. Әйе, татарлар хезмәт юлыннан килгән. Бүген инде алар бер-берсе белән очрашып, аралашып яши. Монда бик ошый безгә.
Потому что біз енді мында 35 ел тұрабыз. 2 қызым бар. Үй салдық, ikisine de матур итеп. 2 внучкам бар, 3 внугым бар. Аларға помогать итебез қорарғаларны. Вот. Еще біз это шахмат ойнарға үйрейбіз. Мен шахматистка. Біз Ханты-Мансийскиде ирем белән бергә 2-нче урынны алдык. Менә бит әллә нинди шөгыльләре бар үзләренең. Билгеле бу гаилә белән безнең якынрак танышасы килде. Шахматны башладым армияга кадәр. Бер ничә 3-4 класста укыйм торнайына. Авылда мин үзем Башкириядан. Мәчеткә района. Мин водителем уже 47 ел эшләйм. И до тех пор эшләйм. Башта өйрәнгәндә, конечно, тяжеловато было. Мин 30 ел буенча мечтатна иттем. Мине кертмәделәр бер җиргә. Или хатыннарны бик уйнаттырмадылар шахматка. Качан инде безнең үзебезнең поселокта шахматная школа ачылды. Мин аның белән бардым. Беренче ел мин карап кына утырдым. Алдым компьютер специально шул шахмат уйнар өчен планшет алдым. Biz әле до сих пор эшлибез. Мин котельныйда эшлим. Котельныйга планшетны сумкага салып алып бараманда да уйныйм инде. Азартный. Ул азартный. Аны вот время заводишь, это уйнагандан уйнасы килә. Ул комбинацияны уен. Аның теориясы аның бик күп. Ул шахматны төн буенча, көн буенча уйнарга була. Вообще бүтән нәрсәңне, уенны, фикереңне вообще забываешь. Аларның 2 кыз, 5 оныклары, онык балалары да бар инде. Барысы да шахмат уйный икән. Билгеле бабаларының үрнәге белән музыка коралларына да битараф түгелләр. Внугым нида Ханты-Мансийскийда, Всероссийскийда по баяну первое место занял. Вот аны хәзер Мәскәүгә чакыралар и Сочига чакыралар. Так, туганнар, рәхмәт сезнең кирәгегезгә барыгызга да. Сезнең өчен ай күземнең карасы, йөрәгемнең ярасы. Aypeşanayım ağlara, Qaysı yolundan barası. Берсеннән-берсе матур очрашуларга сөенеп сәяхәтебезне дәвам иттерәбез. Без Ханты-Мансий автономиялы округының Югорск каласында. Монда 2012 елны Болгар татар оешмасы барлыкка килгән. Милләттәшләребез бергә төрле чаралар уздыралар, спектакльләр куялар, Умырзая вокаль ансамбльләре бар, һәр хәлдә бер-берсен танып, белеп яшиләр. Ана телендә укыта башлаганнар. Безнең әле мәктәптә 3 көнә класс. Татар теле балаларның башлангыч сыйныфлары һәм өлкән укучылар сыйныфы ачылды. Татар теле һәм әдәбият тарихын укытабыз. Беләсезме, Югорск каласында без ярты көн генә булдык. Тик шул вакыт эчендә бик күркәм очрашулар яздырдык. Татар үзенең татарлыгын бер кашанда югалтмый. Вот шушы горурлык, мин дә шушы горурлыкны үземнең күңелемдә йөртәм. Монда искиткеч көчле, эшчән, талантлы милләттәшләребез гомер итә икән. Biz хыялланабыз, хыяллар тормышка аша. Күп вакыт әкият сөйлибез һәм һәр вакыт әкият иленә эләгергә хыялланабыз. Менә хәзер мин шуннан да әкият илендә утырам. Бүген без аны булдыручыда кунакта. Мин бик яратам бу эшне. Нәрсәдән башланды? Ну, вообще началось с того, что год назад я к сестре приехала, она у меня воспитатель в детском саду, и она попросила сделать куклу. У них там уголок с поделками. И я шила куклу ей, ну, вот в таком стиле. Я еще детям шила. Ну ничего, всем понравилось. Потом я решила усовершенствовать. Стала искать в интернете. И вот мне более понравилось вот этот чулочно-каркасная техника. Разина, нәрсәдән башлана эш менә? Иң беренче курчак нәрсәдән башлана? Ну, сначала я делаю каркас вот из такой проволоки. Затем это все обматывается полосками синтепона. Шуннан Да. Бу йомшак кына кулына Берется оек белән колготочный материал. И каждый пальчик обшивается.
Мы готовимся к Сабантую, и около каждого... Там же конкурсы, например, бой горшков с коромыслом, бег с коромыслом, лазание на столб. И около каждого конкурса у нас будет теперь кукла. Шәриф бабай, Хәдичә әби һәм аларның оныклары, Кәрим һәм инде кызлары Миләүшә сезнең белән саубуллаша. Һәм Югорск каласында иҗат итүче Умырзая ансамбле белән без кабат Советский каласына күчәбез. Кышның соңгы көннәрен матурлап яз үз рәсемен ясый башлаган. Без аны кар өстендәге шәүлә төсләрендә, түбә буйлап тамчылап җыелган боз кисәкләрендә күзәтә алабыз. Сабырлыгыбызны җигеп көтәбез без язны. Урман эчендә урнашкан Советский шәһәрендә бу гаҗәеп күренешне яздырып өлгергәнебезгә куанабыз. Ә сүзебез шушы җирләрдә яшәүче, шушы гүзәллекне күрә белүче, аңа үз өлешләрен кертүче милләттәшләребез хакында. Безнең татар халкы гомумән бит ул бик тырышып, матур итеп менә шундый ихаталар салып, йортлар салып, кеше менә ул үзенең дисен милләтен югалтмаенча матур иттереп, татарлыгын күрсәтеп яшәргә ярата. Бүген көндә Аллага шөкер бик әйбәт кенә яшәп ятабыз, бик дус, берләшеп, сабантуйлар үткәреп, мероприятияләр, саралар төрле үткәргән булабыз, үзебезчә инде тырышабыз. Үзебезнең культурабызны саклап калырга, динебезне, милләтебезне, телебезне. Бу урында милли ризыкларыбызны да дибез төсе килә. Чөнки милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә, аны үзе белән йөртә. Безнең якларда, мәсәлән, кош телен ничектер теге башкачарак чынлап та кош теленә ошатыбрак. Менә шушылайрак, менә. Шушындыйрак. Ә монда менә минем күземә чалынды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шушындый чәчәкләр, алар бик матур. Бүген димәк, без менә шушы чәчәккә шаган кош телен пешерәчәкбез. Ул бик ябай гына эш, инде тиз генә бешереп алырга була. Кош телен бешерер өчен безгә un, süt, yumurtqa, şeker komu, soda, pişevoy soda, azırak qına tuz kerak bulasaq. Bismillahirrahmanirrahim. Üç yumurtqa sıtqas, üç yumurtqaga üç qaşıq süt salam. Üte qatı bulurğa teyiş tügel. Mına hazır qamırыбыз әзер. Azırak unlamasan, бұл qamır yebişip bara, şunun için taqtаны unlarga kerak. Qazandı o'tirtdik endi, qazan qiza tursin. Hazır yoqaq qına etib yeyib qo'ydik. Yeyman. Səskə formağı kelib sıqsın üçün buna men stakanчик bilan yesam endi. Səskə forması işləyim. Azgına qızarsa, şu ergəsində turub indi əyləndirib dururğa kerak. Hazır indi bişirib bitdik. Qış tillerin təmli, yemli bolsun üçün azraq qına vaqt şəkər qıyımı bilan sevib sığam şulay. Xalqımdın hər vaqt şulay üstəlləri bay, rizıqlı bolsun. Яхшы истә калырдай сәяхәт булды. Һәр мизгел, һәр очрашу хисләргә бай, көчле тойгы белән үтте. Дөрес, һәр сәяхәтебездә күңелебез түрендә аерым урын ала бара. Тик һәр төбәкнең үз йөзе, күрке, истәлеге. Без исә аларның тарихи ватаннарына җибәргән сәламнәр күпере. Шуның белән горурланабыз да. Чөнки чыгып китәр җирләребез, очрашырдай халкыбыз бар.